сөйләп тормыйм, чөнки бүген бездә зур кунак, ул Татарстаныбызның баш казые, Балтач районы имам-мөхтәсибе, Борбаш авылы имамы Җәлил хәзрәт. Инде Җәлил хәзрәтне бөтенебез танып беләбез, Аллаһка шөкер. Шуңа күрә, Җәлил хәзрәт, сүз сезгә, рәхим итегез. Әгъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Әлхәмдүлиллаһи раббил галәмин. Вассалату вассаламу галя хайри халки Мухаммадин ва галя алихи ва асхабихи әҗмәгыйн. Газиз дин кардәшләрем, ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Бик шат сезнең белән бүген очрашуга. Аллаһ Тәгалә үзенең җәннәтендә дә очрашуларыбызны насыйп кылса иде. Аллаһ Тәгаләгә чиксез шөкранәләребез, хәмд-сәнәләребез булсын. Менә тагы бер безгә очрашырга насыйп итте. Теге авыру чыккач күрдек бит инде. Мәчетләр дә бар, теләгән саен очраша да алмыйбыз. Рәдиф хәзрәт күптән әйтте инде ул, менә әле Актанышка барып кайттык. Мин әйтәм, Рәдиф хәзрәт, синең ай саен вәгазь, анда хәзер зур-зур китлар чыгыш ясыйлар, авылдан килгән бер килкигә, мин әйтәм, анда барып йөрүдән әллә нәрсә мәгънә юктыр дигәч, менә Җәлил хәзрәт янт итеп әйтәм, әле быел дие бер китның да килгәне юк. Бер вәгазь дә булганы да юк әле быел, ди. Мин әйтәм, ярар инде алайса. Аллага тапшырдык диеп. Монда инде хикмәт, бик зур рәхмәт оештыручыларга да. Теге мин килүдә дә түгел, менә хикмәт монда очрашуда. Менә Алла Тәгалә мөмкинлек биргән, әйтәм ич, менә мөмкинлекне алып та куйды бит, бернишли алмадык. Менә шушы мөмкинлекнең кадерен белеп, шөкерана кылып, шушының теге рәхмәтенә, бәрәкәтенә омтылырга кирәк инде. Шундый хәдис тә бар бит, теге 40 кеше җыелса, арасында бер изге кеше булмый калмас диеп. Теге кайбер кешеләр дәлилен куя дисәләр, бар бит, 40 кеше кылган дога кабул булмый калмас диеп. Менә шуңа күрә монда бит инде менә 40 кына кеше түгел, димәк, менә арабызда тормыш авырлыгы беләнме, авыру беләнме, кайгы-хәсрәт беләнме, күңеле чистарган, күңеле пакьланган, Аллаһы Тәгаләгә якынайган бер кеше була. Минем сөйләү бер нәрсә түгел, минем сүзләр дә бер нәрсә түгел. Менә безнең күңелләр менә шул изге кешенең күңеленнән дәрес алалар. Шуңа күрә менә аралашырга кирәк. Әлбәттә, аннан Рәдиф хәзрәткә хәйран киреләнгәч, Самараның Вагиз хәзрәт менә күптән түгел вафат булды. Ул әйтәдер ие, әгәр бер җиргә кешеләр җыелып, анда сине чакырсалар, шушыны Аллаһы Тәгаләдән зур бүләк дип бел, диеп. Менә минем мәзин дә әйтәдер инде, Җәлил, артык борчылма, бервакыт чакырмый башларлар әле, минем шикелле мәчеттә генә утырырсың, диеп дигән. Инде чакыргач нәрсәдер сөйләргә дә кирәктер инде. Монда сөйләргә дә бик куркам хәзер Кукмарада. Монда төшерәләр беренчедән. Аннары теге иң зур теге Россиянең иң зур ревкомиссия шикелле Ришат та утыра теге. Анда кайбер иҗегең җиренә җитмичә чыкса, эш харап бит инде менә. Әмма инде килгәч, нәрсәдер сөйләми дә булмас. Менә мин бик нәрсәдер сөйлим микән, мин әйтәм инде мин боларга күп тә килдем, туеп та беткәннәрдер диеп уйлап утырадыр идем. Менә теге телефоннан бу арада звоноклар күбәйде. Әлбәттә, менә гаилә мәсьәләсе белән шалтыраталар, киләләр дә. Әмма менә Креслода утыра, ди. Менә ни өчен миңа шушындый язмыш, дип әйтә. Бер кереп чыга алмассың микән, килеп китә алмассың микән, диеп. Менә минем менә баланы югалттым, менә бу сугыш афәтләре белә дә теге шундый ни өчен безгә шушындый язмыш диеп теге әйтүчеләр бар. Анда менә нишләргә кирәк инде менә? Без инде имамнар җиназага баргач та, монда имамнар бар бит инде, авыр хәлдә. Юатасың инде, сүзен дә эзлисең. Баш уйлый инде, үзеңә килсә нишләр идең дип. Шулай бит инде. Үз башына төшкән кешегә. Шуңа теге темасы инде туган көн булыр инде, Аллага тапшырдык. Менә шундан нәрсәдер сөйләп аңлата алсам, минем бу вәгазьне сездә бер сөйләгәнем бар инде. Ничә ел икәнен белмим, ул вакытта Райнур хәзрәт, Райнур абый бит әле. Башында, башын операция дә ясатты. Ул, ул да миңа аннан соң килеп бер рәхмәт тә әйткән инде, шуңа күрә теге инде ул вакытта бала чага булганнар үсеп тә беткәндер, шуңа теге һаман бер әйберне сөйли икән дип ачуланмагыз инде. Нәрсә килеп чыга инде, сезгә сабырлык бирсен инде. Бер еврейдән сораганнар бит, балаң сөйләшергә өйрәндеме дип. Ике елда өйрәнеп беткән, 20 ел дәшми торырга өйрәтә алмыйбыз дигән. Теге сөйләүченең түгел, тыңлаучының хәле авыр бит. Менә туган көн дигәндә, ул да теге мәсьәлә, кайвакыт шуны зур мәсьәлә иттереп куерталар. Миңа моннан 16 ел элек берәүнең 50 яшенә чакырдылар. Бер оешма хуҗасы 50 яшен табын җыйган, аракысыз мин вәгазь сөйләдем инде, ул табынны алып бардым. Моннан 16 ел элек инде ул. Чөнки минем яшьтәш ул, шуннан беләм инде. Миңа да 50 яшь. Бер вакыт шуннан кайтып кереп берәр көн үткән ие, бөтен Арча белән Балтач шаулыйлар, менә берәү бидәгать ясаган, туган көн үткәргән, Җәлил хәзрәт анда барган, табын алып барган, фәлән төгән диеп. Мин ул җегетләрнең җыенысын җыеп утырттым да, әйтәм, менә шул оешма хуҗасы, оешмасында эшләүче шул 200 кешене чакырып, ресторанда ярты көн эчеп утырса да, менә беркемнән бер сүз чыкмыйдыр. Шулай бит име? Менә беркем бер сүз әйтмидер. Менә ул коллективын китергән, Анда Раил хәзрәт тә вәгазь сөйләде, мин дә вәгазь сөйләдем. Ул табынны да бардык, аракы да юк. Менә шушы әйтеп тә туган көн үткәреп була дип ул дәрес бирә. Ә анда бу нәрсә диеп теге безнең кайбер кызу башлы җегетләребез шак катып теге зур проблема шикелле. Менә бит Аллага шөкер, бүген менә Күп юбилейлар, туган көннәрне араксыз, имамнарны чакырып Коръән укытып үткәрәләр, теге аннан нәрсәсеннән куркырга кирәк инде? Менә Зыя Камали хәзрәтләре әйткән, безнең халык бәйрәм итәргә ярата. Әгәр без шул бәйрәмнән читтә калсак, үзебезнекенә әйләндермәсәк, алар аны җаһилияттәге шикелле кыргыйларча үткәрәчәкләр, диеп. Менә Мисал өчен, Сабан туйларга да без катнашмасак, безнең бәйрәм түгел дип утырган булсак, менә бүген бит инде Сабан туйларында күбесендә аракы сатылмый. Элек чын эчү бәйрәме иде бит инде ул. Менә хәзер хәтта уразада Сабан туй үткәрмәделәр бит менә. Безнеке түгел ул дисәң, шунда эчеп җырлап яталар инде. Менә бу туган көнне дә бит инде аны без катнашмасак, барыбер үткәрәләр бит инде. Әмма Икенче төрле үткәрәләр, шулай бит инде. Шуңа мин артык куркырга да кирәк түгел дим инде. Бер хәзрәткә теге сүз биргәч, мондый бәйрәм юк, мин котламыйм дигәч, мин әйтәм, гайбәт сөйләү ничек харам дия. Сөйлисеңме соң, әйтәм. Менә хәтта уразада да бер кеше турында менә мин хәзер сөйләп утырган шикелле сөйлибез бит инде кемне дә булса. Шулай бит инде. Югыйсә ул Коръәндә катгый итеп тыелган. Кемдер 50 елмы, 60 елмы яшәгән, аның күпмедер казанышлары бар, куйган хезмәтләре бар, я семьясында тәртип, я үзе тәртипле. Аның турында матур сүз әйтергә ярар микән, юк микән дип баш ватабыз. Шулай бит инде. Бик кызык килеп чыга. Әлбәттә, менә без туган көнне билгеләп үтәбез, билгелиләр инде аны. Әле бер көнне әнә Актуальный ислам дигән тапшыру булды. Анда менә ислам фәннәре докторы Нургалиев Рөстәм сөйләде инде, шул мәсьәләне аңлатты. Ул әйтә, аны ди, кайсы кавемгә ошасаң, шул кавемнән кубарылырсың дигән хәдис белә, ди, аны кирәк түгел дип әйтәләр, ди. Әмма ул, ди, бүген бер кавемгә генә хас әйбер түгел, ди. Менә җир шарында күпме милләт барса, бөтенесе дә билгели бит инде. Син фәлән кавымга ошыйсың туган көн үткәреп, диеп, аны теге гаепләү бөтенләй урынсыз, ди. Инде ул бер гадәткә кергән әйбер, теге кешечә үткәрү турында гына. Әмма менә без туган көн диеп вәгазьләсәк, анда барсак, бер нәрсәне онытмаска кирәк, безнең дүрт туган көн бар. Менә без дөньяга килгән көнне генә туган көн диеп билгелибез. Алла Тәгалә Коръәни Кәримдә, Мәрьям сүрәсендә ике урында әйтә, Алла Тәгаләнең рәхмәте булсын туган көндә, үлгән көндә, кабердән кубарылган көндә, ди. Менә өч датаны нишәргә куша? Ассызыклап, истә тотарга куша. Әле бер танышымны котлаган ием, ул әйтә, Пәйгамбәребез саллаллаһу минем туган көнем дип дүшәмбе көн ураза тоткан ди, бернинди котлаулар юк ди, миңа әйтә. Ачуланма инде, мин әйтәм, сине бик хөрмәт итсәм дә, атна саен синең өчен ураза тотмыйм. Менә шушы елга бер котлаган белән риза бул, мин әйтәм, сиңа. Әле мин әйтәм, үзең атнаның кайсы көнне туганыңны беләсеңме? Атнаның кайсы көнне туганны беләбезме? Шул көн ураза тотарга тиеш булабыз бит, алайса теге сөннәткә муафык булсын өчен. Кем чәршәмбе тугандыр, кем сишәмбе тугандыр, пәйгамбәр саллаллаһу дүшәмбе туган, дүшәмбе ураза тоткан бит. Синең өчен атна саен уразага керергә җыенмыйм, шушы котлауга канәгать бул, диде мин шуның шикелле. Әмма менә туган көн дигәндә иң беренче Менә дөнья яратылганда Аллаһы Тәгалә бөтен җаннарны яратты. Аллаһы Тәгаләнең гыйлеме чиксез. Кыямәткә кадәр ничә җан килеп китәсе аңа билгеле. Ул менә бөтен җаннарны бер вакытта дөнья яратылганда бөтен җаннарны яратты. Әләстү би раббикум дип сорау бирде Раббыгыз кем диеп, бөтен җаннар син безнең Раббыбыз һәм тәрбиячебез дип иман китерделәр. Менә Әгъраф сүрәсенең 172 нче Аятендә шушы турыда әйтелә бит. Һәм инде Аллаһ Тәгалә әйтә, без моны җаннар без белмәдек, гафил булдык дип әйтмәсеннәр өчен эшләдек дие. Менә Аллага шөкер, юллар ачылды, гомрәгә дә барабыз, хаҗга да барабыз. Анда Кәгъбәтулланың стенасына беркетелгән кара таш бар. Монда инде динсезләр әйтәләр, мөселманнар үзләре потларны сүгәләр, үзләре ташка табыналар, диләр. Инде Гариф бабайның Коръән серләре дигән китабында башыннан ахырына хәтле шул язылган инде. Я булмаса, хаҗга баручыларга бөтен кеше бер хәдисне әйтә инде. Гомәр разыйхым әйткән, ул кара таш, Пәйгамбәребез саллаллаһу үпмәгән булса, мин Үпмәгән булыр идем дип. Менә Ислам әдәбе дигән китап чыкты калын гына. Менә 373 нче битендәме, менә шушы кара таш турындагы битне укысагыз, анда менә бу хәдис тулысы белән китерелә. Менә калын алтын су тышлы чыкты бит. Әдәби, әдәби әхлак исламы дигән мәле хозур чыгарды. Гомәр разыярхым шулай дигәч, Галия разахым әйткән, мин синең шушындый таква мөселман икәнеңне белмәсәм, шушылай дип әйткәнең өчен сине шелтәләр ием, дигән. Син пәйгамбәребез саллаллаһу ишетмәдеңмени? Менә дөнья яратылганда, җаннар иман китергәндә, Кара таш шушы җаннарның иман китерүенә шаһит булды, бөтен иманнарның, бөтен җаннарның иман китерелүе кәгазьгә төргәкләнеп кара таш эченә куелды, диеп. Теге менә ул ул вакытта шулай аңлатылган инде ул. Менә бүген бит инде безнең һәркайсыбызның кесәдә Бар. Компьютер да бар. Аның хәтере бар бит инде. Димәк, менә безнең дөнья яратылганда иман китергән мизгел информация булып кайда саклана? Кара ташта саклана. Бөтен җирдә әйтелә бит, ул ул бу дөньядан түгел диеп. Шулай бит инде. Менә аятьтә әйтә бит, без белмәдек дип. Хай, мин иман китермә, китердеммени, мин аны белмәдем бит, булмагандыр дип икеле-микеле торсаң, менә анда басып сурәт чыккан шикелле, тиешле җиргә куялар да, менә бит син, җаныем, китердең бит иман. Менә шуңа күрә Теге динсезләр әйткәнчә, без ташка табынмыйбыз. Менә безнең мәчетләребез дә кара ташка карап тора, айларыбыз да кара ташка карап тора. Без дә көнгә биш мәртәбә намаз укыйбыз шуңа юнәлеп. Без Аллаһы Тәгаләдән дөнья яратылгандагы китергән иманыбызга тугры калырга ярдәм ит, дип Аллаһы Тәгаләдән сорыйбыз. Безнең исебезгә, исебезгә төшерәбез. Менә бу мәчетнең дә карап тору, айның да безнең исебезгә төшереп тора син. Син бит вәгъдә бирдең. Иманлы булам дип әйтеп. Ә яшисеңме син? Менә иманлы кеше шикелле яшисеңме? Үзеңне иманлы кеше шикелле тотасыңмы? Һәм хаҗга барган кешеләр дә кара таш ташына әйткәндә бисмиллахи Аллаһу әкбәр диеп, кара ташка сәлам бирәбез. Безнең хәтердә теге тугры калырга ярдәм ит дип Аллаһ Тәгаләдән сорыйбыз. Чөнки информация шунда тора. Менә анысы инде бер мәсьәлә. Менә ул нидә? Менә шул калын китапта. Мин инде аны ишеткәч, хәйран хәдис белүчеләргә, укып кайтканнарга мөрәҗәгать иткән идем. Әмма менә шул китаптан Алланың рәхмәте белән таптым. Әллә 383-нче, әллә 370-нче биттә хәзер минем дә компьютер сбой бирә инде, теге караган кешеләр эзләп таба алалар. Һәм инде менә хәдис бар бит, бөтен кеше дөньяга фитрый иман белә килә диеп. Ишеткәнегез бардыр бит? Әти-әнисе тирә-юнь мөхит аннан я христиан, я яһүди, я динсез ясый диеп. Шулай бит инде. Менә фитри иман белә килә дигәнен дә шулай ук зур тирән мәгънә бар икән. Аллаһы Тәгалә безгә менә Нур сүрәсендә бар бит, Аллаһу нурус самавати вәл ард мәсәлә нурухи кәмишкәтин фиһа мисбах диеп, ул дие үзенең нурын пыяла савыт эченә куйды, агачка куйды. Менә шушыны, шушы аятны галимнәр әйтәләр, иман менә бер шәмнән күп шәмнәр ут ала бит инде. Менә без Аллаһ Тәгаләнең нуры белән нурланып иманны алдык. Аллаһ Тәгалә аны калеб эченә безгә куйды. Бездә, бөтенебездә бар. Безгә куйды калеб эченә. Без иманлы булып киләбез, иманлы булып китәрлек итеп яшәргә тиеш. Менә бердән-бер шарт безнең җир йөзендә яшәүнең. Иманлы булып килдек, иманлы булып китәрлек итеп яшәргә тиеш. Һәм Аллаһы Тәгалә менә шушы дөнья яратылган вакытта безгә гомум кешелек сыйфатларын да биргән, иман белән бергә. Аңлата алдыммы, юкмы? Менә бөтен кеше фитри иман белән генә түгел, гомум кешелек сыйфатлары белән килә. Кайвакыт әйтәләр бит менә, әнә тегендә бер халык, монда бер халык. Каян беләләр, джунгли уртасында әхлаклар әйбәт, ничек яшиләр? Чөнки беренчедән бөтен халыкка пәйгамбәр килгән, шулай бит инде. Алар яши-яши күпмедер үзгәргәннәр, әмма бөтен менә шундый бер кыйсса бар, Газил дигән берәүне Газил үстергән, бик күркәм кеше булып. Ну, без бит инде киноны беләбез, Тарзанны. Җәнлекләр арасында үсә, әмма гомум кешелек хисап сыйфаты. Ә кешеләр арасында үскәндә кайберсендә бөтенләй гомум кешелек сыйфатлары юк. Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә бит, "Һүммә рададнаху әсфәлә сәфилин", хайваннан да түбән төшәрсез диеп. Хайван бит үзенә кушмаган ризыкны ашамый, Аллаһ Тәгалә аңа нәрсә биргән, шул ризык белән туклана. Без кушканын да ашыйбыз, кушмаганын да ашыйбыз. Ул мәсьәләдә без хайваннан нишлибез? Уздырабыз. Менә шушы иманлы булып килдек. Иманны саклар өчен, иманны куәтләр өчен Аллаһ Тәгалә безгә ислам динен бирде. Динне бирде. Хайваннарга динне бирмәде. Безгә бирде. Без шушы иманлы булып китәр өчен дин кушкан дини кагыйдәләр белән яшәргә тиеш. Әгәр шул, чөнки менә атабыз Адам галәйһиссәлам хаталанып тыелган җимешен ашады, җир йөзенә күчерелде, 300 ел елап тәүбә кылды, Аллаһ Тәгалә аңа әманәт итеп Гашура көнне Гарәфәттә ислам динен бирде. Менә шушы Сиңа әманәт итеп кабул итеп алган иманыңны югалтмыйча, җир йөзендә яшәп, Җәннәткә керәсең килсә, үзең дә, кавемең дә шушы ислам кануннары буенча яшәсен, диеп. Менә ут сүнсә, караңгылык барлыкка килә, бернинди мәшәкать кирәк түгел. Җылы бетсә, суык барлыкка килә, бернинди мәшәкать кирәк түгел. Дин бетсә, әхлаксызлык барлыкка килә. Теге гомум кешелек сыйфаты нишли? Югала. Ә чөнки менә карагыз, хайван да баласын үстерә, ашата, эчертә. Әмма бала дигән хис бар, бала үсеп җиткәч, әти-әни дигән хис бармы? Хайванда. Әти-әни дигән хис тә юк, күршелек хисе дә юк, туганлык хисе дә юк, бер-береңә ярдәм дигән хис тә юк. Менә бүген бу әйберләр югалып бара, кимеп бара дибез. Ни өчен? Димәк, дин нишләп бара? Сүрелеп бара. Менә безнең борынгы хәзрәтләр, безнең остазлар менә шушы Әл-Мисак вакытындагы иман китергәнне дәвам итеп болай итеп сөйлиләр. Менә монысы инде безгә мәгълүм өлешләр инде. Аллаһы Тәгалә шул вакытта җаннарга мөрәҗәгать итеп әйткән ике әйберне әйтәләр ие. Берсе, җаннар Аллаһ хозурына кар төшкән шикелле килгәннәр. Менә кар ява бит. Кар яуганда бер-берсенә тиеп китә бит инде. Шушы дөнья яратылганда бер-берсенә тиеп киткән җан бу дөньяда кавышмыйча калмый ди. Икенчесе, кайбер кар җиргә төшкәнче бер-ике карга тиеп ала. Менә ул кешенең тәкъдирендә ике никах, өч никах була. Шуңа беренче никах ул уңышсыз чыкса, ул кеше кайгырмасын, икенче никахын ашыктырсын теге. Димәк, әнә теге пальмага менә торган абзый кем әле безнең белән хаҗга барган иде. Шундый җитезрәк буладыр инде теге. Зиннур абый шикелле теге берничә парга тигән шуңа. Теге алайса бит менә я беренче никах уңышлы чыкмый да, кешенең күңеле төшә дә, шул картая теге ялгыз. Менә шуңа күрә теге икенче никахны ашыктырырга кирәк тә. Монысы берсен әйтәләр, икенчесе Аллаһы Тәгалә шул вакытта җаннарга мөрәҗәгать итеп әйткән, менә бүген сез мине күрдегез, әмма ул вакытта тән юк бит әле, без үзебезне күрәбезме? Үзегезне күрмәдегез. Бөтенегез иман китердегез. Менә ул вакытта Ленинның да, Сталинның да, Гитлерның да, Наполеонның да, Фиргавеннең дә, бөтенесенең җаннары иман китергән. Менә мин сезне җир дигән бер җиргә чыгарып алам, якты дөньяга. Анда сез бер-берегезне күрерсез. Менә бүлмәдә бер нәрсә юк шикелле, тәрәзәдән тузан, әй, кояш нуры керсә, кояш нурында нәрсә күренә? Кыбыртый бит нәрсәдер, име? Бар. Менә мин сезне якты дөньяга чыгарам. Анда сез үзегезне күрерсез, бер-берегезне күрерсез, минем бөтен мәхлукатымны күрерсез, әмма мине күрә алмассыз. Менә шушы дөньяга чыгып, үзегезне күреп, бер-берегезне күргән вак күргәч, шушы иманыгызга туры калсагыз, Актыккы урыныгыз җәннәт булыр, дип, Аллаһы Тәгалә җаннарга җирне һәм җәннәтне күрсәткән, дип әйтәләр и борынгы безнең остазларыбыз. Менә шул вакытта һәрбер мең җанның берсе, бу 0,1 процент була инде, һәр мең җанның берсе җирдән баш тарткан. Безгә җир кирәк түгел, әгәр без җиргә килсәк, менә шушы вәгъдәбезгә туры кала алмабыз дип куркабыз, безгә җәннәт кенә булсын, дип сораганнар, дип, менә һәр мең җанның берсе. Җирдән баш тартканнар. Менә бу җаннарны Аллаһы Тәгалә барыбер җиргә китереп ала. Әмма алар җирдән нормальный кешеләр файдаланганны файдаланып, мондый кешеләр алган ләззәтне нишли алмыйлар? Ала алмыйлар. Я сабый вакытта үләләр. Сабый вакытта үләләр. Менә бик җайсыз. Менә җиназага барасың, яшь сабый үлгән. Анда инде кайсы җылый, кайсы Аллаһ Тәгаләгә теш тидерә. Ни өчен бу сабыйның җанын алган дип мин бер җиназага бардым, бер хатын илерә-илерә кычкыра. Минем дә кызу кеше бит инде, ачу чыкты. Әйтәм, син үзең ничә сабыеңның җанын алдың? Дип кычкырасың. Менә Аллаһы Тәгалә безгә менә ул сабыйлар әти-әниләренең җәннәткә керүенә сәбәпче булалар. Менә ул әти-әнинең ниндидер без бер без белмәгән бер изгелеге була. Менә шушы сабый, теге ул бит сабый җирдән баш тартты. Кирәк түгел, миңа җәннәт кенә кирәк, диде. Ул сабый җәннәтле була. Анда сүз дә юк, шулай бит инде, аның бөтен китапларда язылган инде ул. Әмма әти-әнисенең ниндидер без белмәгән бер изгелеге бар. Менә Алла Тәгалә шул сабый аркылы аларны җәннәтле итә. Икенчедән, сабый үлеменең ни кадәр фаҗига икәнен безгә күрсәтә. Бер хатын баласыннан зарланып врачка барган. Авырта, дигән, төннәрен йоклый алмыйм, әледән-әле авырта, әле менә яшь кенә тулып киткәне икенчесенә узганмын. Ә тегесен карап бетереп булмый. Монысы ничәт? Үзегез беләсез инде. Бераз әйткән, чынлап авыртамы ул синең дөньяга килгәне, дигән, ие. Борчыймы, борчый. Әйдә, дигән, ансына укол кадыйбыз. Сикереп торып врачның якасына ябышкан. Син нәрсә, ди. Ә эчеңдәгесе ул түгелме, дигән. Дөньяга килгәч яратабыз бит. Өчәү икән, өчесен яратабыз, дүртәү икән, дүртесен яратабыз. Барсына да мәхәббәт җитә бит, шулай бит? Ә бүген ике дә уйламыйбыз, намаз укучылар. Бу преступниклардан сакланганнан, бала, катырак баладан сакланабыз. Намазлык өстендә утыра, теге я кайнана, я инде әби дип әйтик, инде теща, кызы я килене өченчегә, дүртенчегә үзе булса, хәерче үрчетәсең, юк, алып кайтма, ди. Намазлык өстенә. Бер ханым белән сөйләшәм, журналистка. Әйтәм, өченчесен кайчан алып кайтасыз? Җәлил хәзрәт, беләсеңме, ди, продленкага күпме кирәк, ди. Кружокка күпме кирәк, ди. Тегеңә күпме кирәк, ди. Әйтәм, син Аллаһ Тәгаләгә ышанасыңмы соң? Ышанам, ди. Намаз укыйм ич мин, ди. Ә мин әйтәм, син бит әле генә Аллаһ Тәгалә өченче ризык, өченче балага ризык бирми дип әйттең. Син бит әле генә, менә без теге туган көннән көферлек эзлибез. Яңа елдан көферлек эзлибез. Әллә нинди Ходай дип әйткәннән силый диссертация язабыз, әйтергәме, әйтмәскәме дип. Ә, бит 99 процентыбыз өченче балага, дүртенче балага тәрәз ризык бирми дип уйлыйбыз бит. Кая соң уйламагачын? Кая соң менә? Торырга өй юкмы, ашарга ризык юкмы, кияргә кием юкмы? Ә кая безнең балалар? Ышану җитми бит. Ышанмыйбыз булып чыга бит. Ризык бирми Аллаһ Тәгалә ди. Менә шушы сабый үлеменең ни хәтле зур фаҗига икәнен Аллаһ Тәгалә күрсәтә безгә. Һәм әйтте бит Коръәндә, балаларыгызны үтермәгез, һәр бала үзенең ризыгы белән туа диеп. Ә бүген бит без шушының белән шөгыльләнәбез. Менә без кыргый кабиләләр дип сөйлибез. Элек Советлар Союзы заманында шундый анекдот бар иде, теге кеше ашаучылар, кеше ашаучы кабиләләр бар дип без бик чирканып сөйлибез бит инде. Менә шундый вахши кабиләләр бар икән диеп. Теге бездән ликторлар барганнар инде шуларга теге Совет заманында бар иде бит инде. Менә бер икенче бөтендөнья сугышы турында сөйләгәннәр инде. 50 миллион кеше үлде диеп. Теге кабилә кешеләр әйтәләр икән, аны ничек ашап бетердегез дип. Ничек ашап бетердегез сез аларны? Ну, ашамадык без бит, кеше ашамыйбыз. Ә ашарга аш булмагач, ашарыгызга кирәк булмагач, нәрсәгә үтердегез диләр икән. Менә алар исән калыр өчен кеше ашый. Ә без бүген ач та түгел, ялангач та түгел, һаман кеше үтерү дәвам итә бит. Сугышта гына түгел, болай да бит. Ә без теге кабиләләрне Ана менә тагы менә шушы кеше теге фитр иман гомум кешелек сыйфатлары белән туа дигәнгә менә монда телефонга абонаты дип бассагыз бер пункт җиренә анда бер хикәя чыга. Менә шундый каби, кыргый кабиләләрне өйрәнә торган антрополог бер галим бер кыргый кабиләгә барган, балаларны җыйган да, бер кәрҗин тәмле әйберләр куйган да, балаларны тезеп бастырган да, менә без Сабан туйда да, менә хәзер лагерьларда да балаларны ярыштырабыз бит инде. Йөгерегез беренче килгән кешегә әнә приз. Балалар җитәкләшеп басканнар, тезелеп барганнар, түгәрәкләшеп утырганнар да бүлешеп ашаганнар. Ул нишләп болай эшләдегез дигәч, абан аты дигәннәр. Ул нәрсә дигән сүз дигәч, берәү кайгырганда икенче кеше шат була алмый. Менә карагыз, гомум кешелек сыйфатлары. Чөнки алар шулай булмаса, андый шартларда үзләрен үзләре нишли алмыйлар. Саклап кала алмыйлар. Ә без бүген рәхәт тормышта, миңа булса бүтән кешедә эшебез, үзебез бит иман китергән, биш тапкыр намаз укыйбыз. Коръән конкурслары үткәрәбез, өлкәннәр арасында, яшьләр арасында. Мин әйтәм, берәрегез минем иптәшем, минем янымда утыручы кеше җиңсен дип башыгызга килеп караганы бармы? Юк бит. Ә пәйгамбәр саллаллаху нәрсә диде? Мөселман мөселман булмас, шуңа кадәр үзенә теләгәнне башкага Әле нинди теге башка кеше, менә шуңа күрә мин әйтәм, без кайвакыт артык мавыкмыйбыз микән бу конкурслар белән дип башымны да ватып куям. Исламча яшәү конкурсы үткәрергә кирәк менә. Син яшисеңме менә исламча? Мисал өчен менә Юл кагыйдәләре бар бит инде, мәктәптә өйрәтәләр, шулай бит инде. Менә китап бар. Ну, юл кагыйдәләрен ятладым, я булмаса матур итеп декламировать итеп укыдым. Яттан беләсең. Әмма үтәмисең. Файдасы бармы? Штраф салалармы? Праваңны алалармы? Син аны көйләп, теге Илһам Шакиров шикелле җырлап укып та чыга аласың ул кагыйдәдән. Бөтенесен беләсең. Менә без бүген менә тәҗвид кагыйдәләре буенча бөтен шартын китереп укыйбыз, ярышабыз. Менә мәдрәсә монда 100 кеше чыгара ел саен. Алар бит теге менә бу кеше исламча яши икән, мин исламча яшим әле дигән фикер белән чыкмый. Табынга керсә, я хәзрәтнең, я абыстайның ничә хатасын саный. Менә мулла булып йөри, ди, фәлән җирдә хатасы чыкты, ди. Гомәр разыяллаһу анһу бер аятны ишеткәч, атыннан җыгылып төшкән, һуштан язып, мәгънәсен куркып. Безнең бүген табында утыручылар Коръән белән тәэсирләнеп аңын югалтмый, аның эше бар бит. Ничә сүзе тәҗвидкә туры килә микән моның дип Коръән укучыны тикшерәсе бар. Каян да вәгазьләнү Коръән белән. Менә без кайвакыт теге дөрес юнәлештә барабыз микән, юк микән диеп. Һәм инде менә шул җирдән баш тарткан җаннарның кайберләре инвалид булып урын өстендә утыра. Я акылга зәгыйфь булып туа, я инвалид булып урын өстендә утыра. Менә алар аркылы инде Аллаһ Тәгалә безгә менә сәламәтлекнең кадерен белергә өйрәтә. Менә берәү бер сәҗдәгә барыр өчен бер миллион бирер и сәҗдә кыла алмый. Мәчеткә барыр и бара алмый. Коръән укыр и күрми. Я булмаса менә акылга зәгыйфь кеше. Безнең әбиләр әйтәләр, бер үләр алдыннан бер атна, бер атна ун көн, бер өч көн генә булса да акылдан язып торырга иде дип, чөнки акылдан язган кеше бит инде җәннәтле булып китә. Ә безгә менә бүген Любиебезнең алдына китереп теге шарт куйсалар, менә акылдан язып калган гомереңне яшисең, әмма җәннәткә керәсең, намаз да укыйсың юк, ураза да тотасың юк. Җәннәт сиңа гарантияләнгән. Ә менә син акыллы булып яшисең, әмма биш вакыт намаз укыйсың дисәк, безнең иректә булса кайсысын сайлар идек? Ә? Икенчесен сайлыйбыз бит. Икенчесен сайлыйбыз бит, акыллы булып намаз укып яшәргә дип, акылсыз. Менә акылсыз кешегә караучыга да бик җайсыз бит, үзенә дә җайсыз, рәхәт түгел. Урамда күргәнебез бар бит инде. Менә. Әлхәмдүлилләһ, әле минем акылым бар, диеп, акылыңның зәкяте намаз, рәхәтләнеп намаз укы, сөенә-сөенә. Кара әнә теге кешене Аллаһ Тәгалә каршыңа чыгарып куйды бит. Каршыңа чыгарып куйды. Һәм инде менә ул безнең гомум кешелек әхлак сыйфатларыбызны саклар өчен дә менә бу акылга зәгыйфь кешеләр безгә вәгазьче булып торалар, менә күргәзмә әсбап булып торалар. Менә Аллаһ Тәгалә Адәм галәйһиссәламне яраткач, ул уң ягына караган да, бик гүзәл зат күргән, Сөбханалла, син кем, акыл кая керәсең, башыңа керәм, кер. Сул ягына караган, Әстәгъфирулла, син нәрсә, ачу, кая керәсең, башыңа керәм. Анда бит акыл бар, дигән. Ачу әйткән, мин кергәндә ул чыгып торыр, дигән. Менә шуңа күрә хатын иренә кычкырамы, ир хатынга кычкырамы, күрше күршегә кычкырамы, нәчәлник кул астындагы кешегә кычкырамы, килен кайнанага кычкырамы, кайнана киленгә кычкырамы. Ул кычкыра икән, ачуы чыккан икән, бу нишләгән? Акылы чыгып киткәч. Кем бу? Акылы булмагач. Тиле бит инде. Тилергән бу менә. Данный момент тилергән бу. Урамдагы теге тилене күргәч, аның белән сүз көрәштерәбезме? Берәр нәрсәне исбатлыйбызмы? Юк бит име? Менә Аллаһ Тәгалә безгә ничек дәрес бирә. Ә теге өйдә синең хатын тилергән, ул сиңа анаңның кем икәнен әйтә. Сиңа нәрсәгә аның шәҗәрәсен тикшерергә? Ул тилергән бит. Нәрсәдер аңа исбат итәргә. Я күршең сиңа кычкыра, ул тилергән менә. Бөтенебез урамдагы дип, ну, синең күршеңнең, я иреңнең, я анаңның, я әтиеңнең, я киленеңнең шул тиле хәтле дә хакы юкмыни? Бер төркем ирләр хатыннарына зарлана икән, берсе дәшми икән, синеке әйбәтмени, яшь минеке шыр тиле ди икән. Ник зарланмыйсың син, яшь өйләнешкәндә сүз куештык, без ганыбыз юк, нәрсә дип сүз куешасың? Беребез тилергәндә икенчебез акыллы булып калырга. Менә бер кагыйдә. Я берсе кычкыра, икенчесе нишләми? Урамдагы тилегә бит кычкырмыйбыз. Менә Аллаһ Тәгалә акылга зәгыйфь кешеләр, алар җәннәтле, аларга ярдәм иткән кеше дә җәннәтле, әти-әнисе дә җәннәтле. Безгә дәрес тә бирә Аллаһ Тәгалә. Тиле белә тиле булма дигән сүз бар бит инде. Менә сиңа кычкырган кеше ул да тиле. Ник без аның белән Һәм кемдер менә креслода утыра, инвалид. Ул да җәннәтле. Менә безнең инвалидлар көне бар, зәкят гошерләребез бар. Менә шушы акылга зәгыйфьләргә, инвалидларга аларны караган әти-әнисе дә җәннәтле була. Һәм безгә Рәхәтләнеп, Аллага шөкер, мин йөрим бит әле, мин сәҗдә кыла алам бит әле, мин Коръән укый алам бит әле, диеп, гамәл-гыйбадәтебезне ныгытырга менә шушы кешеләр Алланың рәхмәте булып, күрсәткеч булып торалар. Бу кешеләргә Алла Тәгаләнең рәхмәте юк. Болар Алла Тәгаләнең рәхмәтеннән сөрелгән кешеләр дип әйтә алабызмы? Юк, чөнки алар үзләре теләделәр бит шуны. Менә теге дөнья, җан, җәннәт, җәһәннәм, алар бөтенесе безнең акылдан өстен әйберләр, безнең акылга сыя торган әйберләр түгел. Җәннәтне аңлатырга тырышу да ахмаклык кына. Без аны аңлата алмыйбыз. Теге берсе ирен хатыннар ирләре белән булалар икән дә, бер хатын әйтә, мин тагы шушы җүнсез белән анда да торачакмын, ди миңа. Без аны күз алдына китерә алмыйбыз. Анда бөтен кеше дә 33 яшьтә бит инде. Анда синең теге йөгереп йөри торган балаң да юк. Теге без аны мин шуңа күрә теге артык вакланган кешеләргә әйтәм инде. Берәү әйтә, Җәлил хәзрәт, ди, менә гарәп телен беләсеңме? Әйтәм, белмим, ну бит ди, җәннәттә ди, гарәпчә сөйләшәсе булачак ди. Мин әйтәм, мин җәннәттә бер генә проблема күрәм. Нинди? Керү. Бүтән абсолютно проблема юк. Анда эләккән кеше мәңге кала бит, име? Анда дөньядагы бөтен телне, телне өйрәнеп чыгарга була, чөнки эш юк. Нинди, нинди икәнен тикшерү түгел, аны тикшереп без көферлеккә төшәргә мөмкин. Безне фәкать бер генә әйбер борчырга тиеш. Керү. Берәү дә үзенең гамәл гыйбадәте белән җәннәткә керә алмый, Алла Тәгаләнең рәхмәте белән керә. Ул турыда да хәдисләр җитәрлек. Әмма чыршыдагы гирлянда уты шикелле, күктәге йолдыз шикелле каядыр эленеп торган Алла Тәгаләнең рәхмәте юк. Алла Тәгалә үзенең рәхмәтен кеше рәхмәте эченә яшергән. Менә шушы инвалидлар, әнә күзе күрмәүчеләргә ярдәм итүне, менә без шушындый мәзлумнарның әти-әниләребезнең догасын, рәхмәтен алып калырга тырышырга тиеш. Менә аларны Аллаһ Тәгалә җир йөзенә китереп ала. Бервакыт бер кеше миңа килгән, китапны күтәреп килгән дәресләр көнеме, ялгышмасам, менә син ди намаз укымыйча да җәннәткә керәсең дип әйткән. Әйтәм, алай дип әйткәнем юк. Менә монда хәдис дие. Кем үз гомерендә бер мәртәбә лә илаһ иллаллаһ Мухаммад Расулуллаһ дип әйтсә, шушы сүзендә тугры калса, аның актык корны. Әйтәм, бу бит Җәвамәгыл Кәримдә бишенче хәдис. Минем сүз түгел бит инде бу мин. Ну, барыбер дие. Менә без сөйлибез инде менә теге хәдисләр бар бит инде. Бер баласын югалткан кеше, исән вакытта бер әгъзасын югалткан кеше, йогышлы авырудан үлгән кеше җәннәткә керә. Ну, минем бер балам үлде, ди берәү әйтә, мин, мин, мин барыбер җәннәт бит инде намаз ук. Миңа, не, болай теге. Туры гына уйласаң шулай бит инде. Нәрсәгә инде миңа? Миңа гарантирован бит, менә хәдис, бүген бит инде компьютердан табалар да, менә минем хәдисем бар дип теге Флаг йөртүче флаг күтәреп йөргән шикелле, менә минем хәдисем бар дип бөтен кешегә кычкырып йөриләр бит. Менә хәдисем бар, миңа җәннәт бит инде, мәчеткә йөрмим, намаз укымыйм, арак эчәм. Менә барыбер, менә балам. Менә Мәскәүгә чыгып киттек. Рәдиф хәзрәт инде ул менә хәзер хаҗларга да йөрде, теге бик яшь кенә кеше, акчасы күп. Самолетның ниен алды теге, нәрсә Бизнес классын алды. Аның янында менә ул эконом классын алды. Мансур хәзрәт поездга утырды. Менә бу җегет яхшы машинага утырды, монысы копейкага утырды, менә монысы атка утырды. Менә бу тегесе җәяү чыгып китте. Менә бу җегетне җыгып өстенә кире таш бастырдылар да шуыша бер миллиметр көнгә юл үтә. 2 миллион 700 елда ул да барып җитә Мәскәүгә. Теге төнгә бер миллиметр, 2 миллион 700 дип шутладылар бер бер көн шәкертләр шутлаганнар. Менә болар барсы да Аллаһ Тәгалә гомерне чикләмәсә Мәскәүдә булалар. Шулай бит инде. Берсе җыел бара, берсе атта бара. Әмма төрлесе менә Аллаһ Тәгалә ул җәннәттә була дигәне әле ул теге үтәмәгән намазлары кылган Теге гөнаһлары хәтле газап кылганнан соң бервакыт җәннәткә керә. Аны теге җәннәт була менә мин теге ләйлә хәйлә тугры калган кеше. Әмма бит җәннәткә кеше төрлечә керә. Шулай бит инде. Шуңа күрә теге бу мәсьәләдә дә безгә теге кешеләргә аңлатканда теге сак булырга кирәк, әз генә шушы нечкәлекләрен аңлатырга кирәк инде. Һәм инде менә кайбер кешеләр төрле катастрофаларда үләләр. Менә моннан ничә ел элек теге самолет шартлагач бит инде бер депутат Алла Тәгалә ник үтергән ул кешеләрне дип кычкырды трибунадан чыгып. Шул сүзне дә әйтте бит теле барып. Менә бар бит әле безнең әйдә намаз укырга дигәч, әле мин яшь дие. Әле өлгерәм, дие. Менә бер кеше әүлиягә яхшылык эшләгән дә, әүлия әйткән, мин догам кабул була, кәрамәтем бар. Нинди теләгең бар, үтим дигәч, шайтанны күрәсем килә, дигән. Әүлия әйткән, сиңа кирәк түгел ул. Юк, син бит вәгъдә бирдең. Менә шайтанны. Ярар дигән, бик үзәген әйткәч, күр инде, дип шайтан моның сүзе күренгән дә, әй, мин сиңа дигән, аздырып, сине юлдан яздырам дип, бернинди үгет нәсихәт бирмим. Син бит йөзгә хәтле яшисең дигән. Дә юкка чыккан иде. Теге кеше, аһа, мин йөзгә хәтле яшим, әле 99-га хәтле типтерәм. 99 тулгачыннан тәүбә кылам да, менә шайтанның бөтен аздыруы шушы җөмләгә сыеп беткән. Менә без бөтенебез дә шайтанны күреп, шайтан безгә 100 ел гомер биргән шикелле үзебезне тотабыз. Әле өлгеремен. Аллаһ Тәгалә аять белән әйтте бит, Әгъзу биллаһи минәш шайтанир раҗим, Вә сәригу илә мәгъфирәтин мин раббикум вә җәннәтин гардыһа, тәүбә кылырга, яхшылык кылырга ашыгыгыз, җәннәткә ашыгучылардан булырсыз, диеп. Менә Фәнис Яруллинның да шушы аять белән аваздаш шигыре бар. Ходайның һәр бирмеш көнендә бер матур як белән ачылыйк, һәркемнең гомере бик кыска, яхшылык кылырга ашыгыйк, диеп. Әле без теге 100 ел алда гомер бар шикелле үзебезне тотабыз. Менә өлгеремен, белешермен. Җомгага кил дием, минем ди үгезләр бар, ди, үгезләр карыйсым бар дигән. Әйтәм, сиңа нәрсәгә аның хәтле үгез? Карчыгың бер икегезнең пенсиясенә бер сан ит алсагыз җитә бит инде сезгә дип. Менә малайның мине карамаска дип алган кредиты бар иде. Малайлары теге кредит алып болардан чыгып качкан хатыны белән. Боларны карамаска дип. Болар шуның кредитын түлиләр. Җомгага йөрмичә. Менә безнең акыл намаз белән тәрбия кылынмагач, менә шушындый булмаган нәтиҗәләр ясыйбыз инде. Һәм инде менә шуңа күрә бөтенесен Аллаһы Тәгалә менә шул җирдән баш тарткан җаннарны берәм-берәм җиргә китерә, шуның белән безне гә дәрес бирә, менә безне вәгазьли. Менә гомерем бар дип ышанычың бармы менә? Бүген чап киткән и живой кеше юк. Ник балаңны үтерәсең? Менә мин дөньяга килгәненең җанын алсам, яңадан алып кайта аласыңмы, юкмы? Шулай бит инде. Бер баласыз калдык дибез. Я нәрсә дибез? Урын өстендә ятмам дигән гарантияң бармы? Бүген бит сиңа бер нәрсә комачауламый. Ә ничек? Менә Ибраһим абзый бар, ул оҗмахта булсын. Састамакныкы. Култык таягы белән йөридер, бер аягы зәгыйфь ие, аны белүчеләр бардыр әле. Стансага менеп километр ярымын култык таягы белән. Гөлбану буранлы көннәрне куркып артымнан менә ди торган ие. Озатырга инде. Өч вагон белән Арчага барып, Арчада электричкага күчеп, Мәрҗани мәчетенә кереп, аннан дүртенче трамвай Мәрҗани мәчетеннән яныннан үтәдер иде. Алтынчы, алтынчы. Алтынчы трамвайга утырып, Мәрҗани мәчетендә төшеп, җомга укып аннары кайта. Ә без я безгә кунак килә, я бер барасы җир чыга җомга көнне. Ничек бүтән көнне чыкмый ул шунда. Менә шушы кешеләрдән гыйбрәт алып, без инде гыйбадәтебезне арттырырга һәм, әлбәттә, менә шөкерана кылырга кирәк. Балаларыбыз өчен дә шөкерана кылырга кирәк. Һәр биш әнинең берсе бәбәй таба алмыйча тилмерә. Һәр биш әнинең берсе бәбәй таба алмыйча тилмерә. Ә бүген син бәбәйгә уза да аласың, таба да аласың, әмма тапмыйсың. Бу нигъмәткә шөкер кылу буламы, көфрана кылу буламы? Мифтахетдин Акулла язган бит, бишенче иң кыйммәт нәрсә, шөкер дигән, нигъмәткә шөкерсезлек, көфер дигән, яткан җирдән Аллаһ бирер дигән хурлык, сәбәп эзләп туры юлдан йөгер дигән, ди. Аннары без инде милләт кими, мәктәпләр ябыла дибез. Ул бит инде мәктәпләр безнең ялкаулык арасында ябыла. Бер авылда биш балалы, менә Рәдиф хәзрәтнең җәмәгате шикелле биш балалы 20 хатын булса, мәктәпне япмыйлар бит инде. Шулай бит инде. Унау булса да япмыйлар. Ни өчен ябалар? Берәү дә юк. Булганында бер я ике. Һәм инде безнең остазлар әйтәләр, и менә шул мең җанның да меңнән бере, бу миллион җанның берсе була инде. Аллаһ Тәгалә әйткәннәр, безгә җир дә кирәк түгел, җәннәт тә кирәк түгел. Аллаһ Тәгалә әйткән, сезгә нәрсә кирәк соң? Безнең синең янда буласыбыз килә, безгә син кирәк, ди. Аллаһ Тәгалә әйткән, ә сез беләсезме соң, мин бит кайгы-хәсрәтле, борчу-мәшәкатьле кешеләр янында булам, ди. Түзәрсезме дигәч, түзәрбез дигән. Ә менә болар пәйгамбәрләр һәм әүлияләрнең җаны булган. Менә җәя күргәнегез бармы? Аның бавын нихәтле катырак тартсаң, ук ничегрәк оча? Ераграк оча. Менә Алла Тәгалә адәм баласын, мин ди, адәм баласы миңа якын булган саен катырак сынармын, ул сынавын уңышлы үткән саен миңа якынрак булыр ди. Менә пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләмне менә сыйры өйрәнәбез. Менә бүтәннәрендә, бүтән пәйгамбәрләрнең дә менә пәйгамбәрләр тарихы бар, тормышы бар, Коръәндә алар турында барган бик күп гыйбрәтләр, мәшәкатьләр. Менә галәмгә рәхмәт өчен җибәрелгән, галәмне синең өчен яраттым дигән пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм ана карынында вакытта атасын югалта. Шулай бит инде. Аннары дөньяга килгәч, әнисен югалтты. Аннары 8 яшендә бабасын югалтты. Күпме мәшәкать, күпме кимсетелү, күпме хурлык, күпме хәерчелек абыйсының 12 баласы янында. Менә бүген 12 балалы бер гаиләгә балаңны биреп кара менә бер ятим баланы. Аңа нинди теге Э, караш. Аның караш әйбәт булса да, аның теге һәм пәйгамбәрлекнең 10 елында үзен тәрбияләгән, аңа таяныч булган абзыйсын югалта, хатынын югалта. Аннан инде Таифка бара, вәгазьлим дип, таш атып куалар. Шушының бөтенесен күтәрә бит. Һәм үзе исән вакытта алты баласын җирли. Күз алдына китерегез әле. Алты баласын үзе исән вакытта җирли. Ә бит Аллаһ әйтә, галәмне синең өчен яратты. Ә безнең әбиләр теге чебен тимәс чер итәр дип, без бер нәрсә килсә, Аллаһ Тәгалә минем аманны нәрсәгә җибәргән? Кайбер кешеләр әйтәләр теге Бик җайлы гына әйтеп куялар. Гөнаһ өчен, гөнаһ өчен. Ну, Пәйгамбәр саллаллаху алейһи бит эшләчәк һәм эшләгән бөтен гөнаһларны Алла Тәгалә ярлыкадым ди. Гөнаһ өчен генә сиңа авырлык килә диеп, ана берәү мәчеткә килә, аннан миңа шалтырата, намаз да укыйм инде ди, бер җыл инде ди. Хәлемнең үзгәргәне юк ди. Эч авыртадыр, һаман авырта ди. Хатын һаман шул дурак килеш, ди. Ураза да тотып карыйм инде. Ул теге намаз укыган кешегә яхшылык, җиңеллек кенә килеп килсә, саваплы кешегә, начар кешегә авырлык кына килеп торса, бу дөнья сынау дөньясы булмас иде. Менә иң күп авырлыкны пәйгамбәрләр һәм әүлияләр күргәннәр. Менә бүген күп кешеләр шуның белән көферлеккә төшә дә, намаз да укый, ди, мәчеткә дә йөри, ди, башының хәерчелектән чыкканы юк, үзенең авырудан айныганы юк, ди, әнә кеше, теге кеше типтереп яши, ди, аракы эчә, ди, зина кыла, ди, гүләйт итә, ди, мәчеткә дә керми, кара, өен кара, ди, машинасын кара, ничек итеп яши, ди. Әлбәттә, күпмедер гөнаһ, күпмедер авырлык гөнаһ өчен дә килә. Менә бер мисал, ике фәрештә сөйләшәләр икән. Очрашканнар да инде. Каян кайтып киләсең? Менә Аллаһ Тәгаләнең биргән бурнин, вәкаләтен, вазифасын үтәп киләм. Сиңа нинди ни бирде? Менә миңа ди икән шакката торган бер вазифа йөкләде Аллаһ Тәгалә. Нәрсә? Менә фәлән җирдә бер гөнаһлы кәфер үлергә ята. Аның нәфсесе шундый сирәк очрый торган балык тели. Ничек итсәң ит, шуңа шул балыкны капсын. Менә шаккатып, дие, шул кәфергә шул балыкны ашатып кайтып килешем, дие. Икенчесе әйтә, әле минеке, дие, синекеннән дә шакката торган, дие. Ни, ни, синеке нинди, дие. Менә бер мөселман изге кеше үләргә ята, аның сөттән авыз атасы итәсе килде. Миңа Аллаһ Тәгалә шуның авызына сөт китерә торган кешенең кулыннан сөтен түгеп төшер, ул эчә алмасын, дип әйтте. Менә галимнәр шушыңа менә шулай итеп тәфсир биргәннәр. Менә кәфернең урыны кайда инде аның? Җәһәннәмдә бит инде. Менә аның бер эшләгән бер изгелеге булган, Аллаһ Тәгалә әйткән, менә шул изгелек өчен бу дөньяда шушы шатлыкны күчереп күреп калсын. Изгелеге бушка китмәсен. Чөнки үлгәч аңа инде бер нәрсә дә, теге урысча әйткәндә, ничего не светит. Бу менә, әмма яхшылыгы моның калмасын. Әнә теге мөселман ул җәннәткә керергә тиеш инде. Но аның бер гөнаһысы бар. Менә хәзер сөттән авыз итә алмагач, шушындый үкенече белән теге гөнаһысын җуды да бу хәзер җәһәннәмгә керми генә мәңгелек сәгадәткә, җәннәткә эләгә. Менә беренче туган көннән безгә менә шушындый дәресләрне алырга кирәк, кешеләргә дә җайлап аңлатырга кирәк. Инде мин аңлата алган булса. Менә икенче туган көн, менә шушы дөнья яратылганда иман китергән җанны Аллаһ Тәгалә дүрт айда ның рәхмәте белән фәрештәләр дүрт айда ун көндә ана карынындагы балага китереп куялар, балага җан иңә. Һәм бөтен кеше белә инде, хәдис бар. Баланың нәрсәсе языла? Ризыгы. Бухгалтерлар бармы монда? Кул күтәрегез әле. Кемнәр бар бухгалтер? Мин экономист кенә инде. Бухгалтер кешеләр бармы? Менә бухгалтерлар телеп әйткәндә лимит куела. Менә 4 айда 10 көндә ана карындагы балага лимит куела. Менә Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә әйтә бит, ашагыз, эчегез, исраф итмәгез дие. Күп тотсаң, лимит нишли? Тиз бетә. Шулай бит инде. Менә без бүген байлардан көнләшәбез инде. Телефон бар бит, ара тегенең фәлән миллиард бар икән. Ну, моның менә фәлән миллиард бар икән. Ну, без теге кияребезгә, ашарыбызга булмаганга теге йөрәгебез авыртмый бит инде. Тегенеке ничегрәк? Күбрәк. Ну, менә бер миллиард булган кеше ике тәлинкә аш ашый аламы ул бер утыруда? А? Юк бит инде. Ну, бер тәлинкәсен бездә борчакныкы кирәкме, тарыныкы кирәкме, ит токмачы кирәкме, тавык ите беләме, үрдәк ите беләме, сыер ите беләме, ат ите беләме. Ниндине телибез, шундыйны бер тәлинкәне бүген монда утырган 99 процентыбызның мөмкинлеге бар бит инде. Бар бит инде. Ике караватка ятып йоклый да алмый инде ул. Шулай бит инде. Ә статистика буенча иң кыска гомерле кешеләр байлар икән. Үлә алмаса атып булса да үтерәләр, телевизорда күрәм. Лимит чыга. Я берәүне зур урынга куялар да шиковать итә дә, берәүгә тегеннән артына тибеп төшерәләр. Аннан үпкәләп йөри, ну, лимитым беткән. Үзеңне нормальный тот теге урынга булгач. Алла Тәгаләнең ярлылык авырту белән сынавын күп кеше күтәрә ала, әмма байлык белән дәрәҗә белән сынавын кеше күтәрә алмый. Бөтен кеше дә әйтә бит, хәзер әйтәләр, урын кешене нишли диеп? Боза диеп. Бу дөрес түгел. Урын кешене бозмый. Урын бозык кешегә бозыклыгын күрсәтергә мөмкинлек ача. Нормальный кешене урынга утыртсаң да бозылмый. Ну, теге түбәнрәк теге берәүнең бер кеше бездә запись кыла ди инде, ачуы бик кызу инде теге. Аның ачуы чыкмасын, ачуы чыкмасын дип элек бит инде бөтен әйбер запись кулында бит инде. Аның аны ди көйләп-көйләп торалар инде ди. Аның энесенең хатыны әйтә, минем ирем дә ди характеры тегеннән артык ким түгел ди, шуннан бер дә ким түгел ди, аңа ди ачуын күрсәтергә мөмкинлек кенә юк ди аның ди. Кычкырдымы, кычкырмадымы, берәүнең дә исе китми ди теге. Шуның шикелле теге менә ачу начар характерлы кешегә характерын күрсәтергә урын шуңа гына ярдәм итә. Әмма инде теге бер кешене бер зур урынга куйганнар да инде кичтән йоклый алмыйча ята икән, нинди изгелекләрем өчен шушындый урынга куйдылар, диеп, төнлә Аллаһы Тәгаләдән моңа ишарә килгән инде, төш күргән, синең бер изгелегең дә юк, менә сиңа җәһәннәмгә керергә шушы урын җитә, диеп. Менә бу халыкның да кылган гөнаһысы чиктән артты инде, алар бераз изалансыннар әле дип, бу халыкка да сине куйдык өстеннән, дигәннәр. Аллаһ Тәгаләнең Коръәндә вәгъдәсе бар бит, бетте, юкка чыкты дигән җирдән мин хәтта динсезләрнең кулы белән мәчетләрне аякка бастырырмын дип, Аллаһ Тәгалә вәгъдәсендә тордымы? Шуннан соң да тәүбә кылып иманга килмәсәгез, сезнең өстән залим түрәләрне ирекле итеп куярмын, ди. Монысы да Коръәндә язылган бит. Әле бит менә мәчетләребез бар, алар тулы түгел бит әле бүген. Кызганычка каршы. Менә беренчедән исраф итмәскә кирәк. Менә бүген күпме генә зарлансак та, безнең мәзин әйтәдер, ие, карчыгы үлеп китте дә, әйбер кыйбатлана дип борчыла-борчыла Әлфия үлеп китте, зрә борчылган икән, носки 30 тиен вакытта ямыйлар, и 30 сум булгач ямаган кеше юк, ди. Берәр носки ямаган кеше күргәнегез бармы бүген? Юк бит инде. Аяк киеменең дә санын белмибез, өс киеменең дә санын белмибез. Хатын-кызларыбызның зур ике проблемасы бар. Каядыр бара башласалар, өсләренә кияргә киемнәр юк. Күлмәк таба алмыйлар. Икенче проблемалары киемнәрен куярга шкаф юк, шкаф җитми. Әмма инде кайбер кеше әйтергә мөмкин инде менә байлык шушындый начар нәрсә микән ди дип, әлбәттә, байлык кирәк. Локман Хәким әйткән, адәм баласы көймә шикелле, байлык су шикелле. Көймә йөрсен өчен су кирәк бит инде. Сусыз җирдә көймә йөри алмый. Әмма һәлакәт кайчан су көймә эченә керсә. Акча кесәдә булырга тиеш, әмма күңелдә акча булырга тиеш түгел. Һәм инде менә Рухул Баян дигән китапта бар ул, мөфти хәзрәтнең аның бер э, гает вәгазендә дә сөйләгәне бар. Менә Бәни Исраил кавеменең бер пәйгамбәренә Аллаһ Тәгалә дәрес бирә. Менә фәлән, фәлән кешегә бар дие, аның гомере озын була дие. Әмма байлыкны Үзенең теләгенә карап бирәм. Менә картлыгына сораса, картлыкка бирәм, яшьлегенә сораса, яшьлеккә бирәм. Бар, әйт, кайсысына сорый. Теге пәйгамбәр теге кешене эзләп бара, синең ди гомерең озын була, ярты гомереңә байлык. Теге кеше әйтә, картлыкка кирәктер инде ул, ди. Сез ничек уйлыйсыз? Картлыгың рәхәт булса әйбәт бит инде, ди. Ну бит әле минем, ди, минем белән эш бетми, өйдә хатын бар, ди. Хатын дигән кеше барыбызныкы да бардыр бит инде. Ул вак игәү белән игәүләгән шикелле барыбер үзенекен эшли бит инде әкрен генә. Менә Хатынына кайта да, менә шушындый, шушындый хәбәр булган Аллаһ Тәгаләдән, ди, пәйгамбәргә, ди, пәйгамбәр миңа шулай дип әйтте. Мин үзем, ди, картлыкка кирәктер дип уйлыйм инде, ди. Син дә минем белән килешерсең дип уйлыйм, ди. Хатын әйтә, тукта әле, тукта, ди. Ул бит син озак яши дип әйткән. Минем турыда бер сүз юк. Байлыкны картлыкка сорарбыз да, мин яшь вакытта уйлап китсәм, син яшь хатын белән байлык эчендә йөзәр идеңме? Әйдә, икебез дә исән вакытка сорыйбыз дип, ну, безнең Мөхәммәд Мәһдиевнең әсәре бар бит. Акыллы кеше икән ул, патшамы, дворникмы, гади кешеме, министрмы, хатыны белән бәхәскә кермәс һәм хатынын җиңдем дип уйламас дигән теге. Бу да акыллы кеше булгандыр инде, хатынына риза булган инде. Байлыкны яшьлеккә сораганнар, әмма ризык алса кеше белән бүлешкәннәр, кием алса кеше белән бүлешкәннәр. Менә Әгъузу биллаһи минәш шәйтанир раҗим, мән җаа бил хәсәнәти фәләһу гашру әмсәлиһа вә мән җаа бис сәйиәти фәлә юҗза. Менә Аллаһ Тәгаләнең аять бар бит, бер яхшылык эшләсәгез ничә булып язылыр? Ун булып. Начарлыгыгыз һич арттырылмас, дие. Менә бу ун булып язылу, кайсы кеше, теге берәү миңа килгән, акча кирәк и, ди, мин әйтәм, күпме кирәк, 50 мең, әнә, әйтәм, мәчетнең кассасы 5 мең акча салып, чүт сугып чыкмады. Әйтәм, мөселманмы, мөселман намаз укыйсың, укыйм да бит. Аллаһ Тәгалә ун тапкыр арттырып кайтарам дип әйткән, әйтәм, 50 мең кирәк. Миннән акча сорарга килгән бит, менә сар теге кассага 5 мең. Менә кайбер кеше, кайбер кеше, беренчедән без менә ышанмыйбыз. Беренчедән менә ышанырга кирәк, Аллаһ Тәгалә бирәм дигән. Менә Рәбига дигән әүлия булган, аны укыганыгыз бар инде. Бер көнне өендә эзләнеп, бер уч он тапкан да ике коймак туглап, ике коймакны пешереп бетерү булган. Бик ач мин, ашыйсым килә дип, бер кеше килеп кергән өенә, ризыгың юкмы диеп. Теге ике коймакны ашатып биргән дә чыгарган. Аллаһы Тәгалә бирә диеп. Озак та үтми, моңа бер тәлинкә коймак кертәләр, санап карый, 18. Шайтаннандыр, ди, Аллаһы Тәгаләдән булса, җегермедән ким булырга тиеш түгел иде, акча түгел. Озак та тормый, тагын тәлинкә белән коймак кертә, 20 монысы Аллаһы Тәгаләдән, ди. Менә без булса, теге кеше килеп керсә, үземә юк дияр идек, шулай бит инде. Менә беренчедән ышанырга кирәк, икенчедән унга бүленә дигән, менә дүрт айда ун көндә ана карында баландык булган билгән лимиткә син кемгә генә ярдәм итсәң, кемгә генә булышсаң, бигрәк тә мәчет мәдрәсәләргә булышсаң, менә ятимнәргә, мохтаҗларга булышсаң, унга тапкырланып теге лимитка өстәлә. Менә хакыйкатьтә сорап килүче кеше Аллаһы Тәгаләнең рәхмәтен китерүче. Мин үзем менә мулла булгач нишләптер биргәнне бик яратам. Менә нишләп шулайдыр инде. Сорап килгән кешегә кайвакыт менә гөнаһ булса да ачу да чыгып куя. Ну, менә хакыйкатьтә сорап килгән кеше, Пәйгамбәр саллаллаһу әйтте бит, Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтен килүен шуннан белерсез. Кемнеңдер сезгә ни мохтаҗлыгы соравы төшәр диде. Әмма менә сорап килгән кеше безгә гомерең озайсынмы, лимитең артсынмы дип без аны куып чыгарабыз икән. Шуңа Пәйгамбәр саллаллаһу әйтте бит, йомшак сүз белән, әйберегез булмаса, йомшак сүз белән озатыгыз. Ул бит Алла Тәгалә сезгә нәрсә сынап килде? Рәхмәтен китерде, бәрәкәтен китерде. Менә бөтен кеше дә җәннәткә Алла Тәгаләнең рәхмәте белән китерә. Менә бүген сиңа кемдер нәрсәдер сорап килгән иде. Ну бит син Алла Тәгалә бирмәгәнне бирә алмыйсың. Менә миңа Ришат өй капка төбенә килеп, Җәлил хәзрәт, машина баткан ие, этеп чыгар әле дисә, мин билсез өйдә ятам. Менә Нурбек хәзрәт таяк белән килгән бит. Аңа Рәдиф, Рәдифенә мохтаҗ дип булса да, машинаны этәр дисә, таягын гына күрсәтә инде, булмый ди. Теге Аллаһ Тәгалә биргәнне генә бирә алабыз бит, димме менә. Билең булмаса, булыша алмыйсың. Шуңа күрә булдыра алганда без сөенеп ярдәм итәргә кирәк. Менә бу безнең гомерне озайта, лимитны озайта. Менә шушы икенче туган көннән безгә әйбәт инде, беренчедән без юмарт булырга тиеш. Икенчедән, без исраф итмәскә кирәк. Менә берәү һаваны сулый, берәү тәмәке дә тарта. Ну бит һава лимит куелган. Ашасы ризык та бар, киясе кием дә бар. Нәрсә беткән? Һава беткән, я тыны бетеп, я буылып, я басылып, я кысылып. Үлә, лимит беткән. Менә шуңа күрә теге чаманы, чаманы беркайчан да югалтмаска кирәк, уртача, уртача булырга кирәк. Безне әби-бабайлар шулай дип өйрәтәләр иде бит инде. Берәүдән сораганнар бит, син нишләп юмарт диеп, комсыз булганга дигән. Я щедрый, потому что жадный дигән. Ну, ун тапкыр артып килә бит. Ун тапкыр артып килә. Һәм инде өченче туган көн менә безнең дөньяга килгән көн инде. Ансын инде без бөтенебез дә беләбез. Менә ничәдер яшькә җиткәнбез икән, анда туган көн үткәрәсең килә икән, ул инде шөкер бәйрәме була. Һәм монда инде бигрәк тә әти-әниләребезгә без хәер догалы булырга кирәк. Менә минем кызым да туган көнендә иң беренче ана әнисенә миңа әйтми инде, чөнки аны мин китермәгән бит инде. Рәхмәт әйтеп әнисенә шалтырата. Менә ул безнең әти-әниләребезне зурлау көне булырга тиеш. Алар бит безнең дөньяга килүебезгә сәбәпче булдылар. Менә теге врачка бара алган булырлар иде бит. Шулай бит. Ул безнең әти-әниләребезне искә алу көне булырга тиеш һәм Аллаһ Тәгаләнең биргән нигъмәтләренә шөкер итү көне булырга тиеш. Чөнки Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи әйтте, җир йөзендә бер мәртәбә лә илаһә иллаллаһ дип әйтү 1000 ел җир астында ятудан хәерлерәк диде. Һәм шуңа күрә һәм инде менә Вакыт бирдек, минем 45 минут бетмиме әле? Юк, әле юк та. Нигә? Ул миңа 45 минуттан артык сөйләмә дип кисәтеп керткән инде. Менә без балаларыбызны Әлбәттә, бүген инде кечкенәдән туган көн диеп бик артык мавыгып та китәбез. Хакыйкатьтә инде ул менә һәр туган көн елның без 365 көнен үткәрдек дигән сүз менә. Ничек үткәрдек? Файда белән үткәрдекме, зыян белән үткәрдекме? Бәйрәм итәргә урын бармы, юкмы? Әзрәк үзебез дә уйлыйк, балаларыбызны да уйлатыйк. Менә ун яшь беренче юбилей була инде. Ун ул ун эш дигән, уң эш дигәннән алынган. Бала ун яшьтә намазны яратып укырга тиеш. Бөтен туганнарны җыеп, теге, әнә ул шуны тели икән дип, шарлар шартлатып, кем артистлар китереп, туган көнен ясыйбыз, аның бәйрәм итәргә хакы бармы соң? Намаз укый беләме әле ул? Английскийдан произношениесе начар дип репетитор чакырабыз. Рус теленнән егесен бирә алмаса нишләрбез дип, аның диплом аласы бар, аттестат аласы бар. Ул аттестат алгач бит әле ул теге кеше дигән сүз түгел, аттестатлы хайван була. Чехов әйтте бит, если подлеца приобщить к науке, то получится гениальный подлец диеп. Безнең бүтән бер нәрсә дә эшебез юк. Билгесе матур булсын, егесе матур булсын, аттестаты матур булсын, дипломы матур булсын, кешедән ким булмасын, кеше булсын дип әйтергә генә омтылабыз. Укый беләме намаз? Менә намазны өйрән, бәйрәм итәбез диген. Авырмыни? Әле берәрсен бер җибәргәнегез юктыр бит, Ришат, укырга килгән кешене. Юктыр. Авыл, авыл мәчетләреннән дә бормыйсызмы? Менә беренче мәчетләрне ачканга 30 ел үтте инде. Бер буын үсеп җитте хәзер. Мәчеттә, мәчетле заманда туган балалар әти-әни булды инде. Әмма әле намазга игътибар юк. Кызганычка каршы. Икенче ун көн, икенче туган көн 20, 20 яшь менә юбилей дип әйтим инде. 20 ул йөгерү дигән сүздән алынган, ул теге кызлар артыннан чабу дигән сүз түгел. Менә элек безнең татарларда егетләрне, менә егетләрне өйләнә дибез инде без татарлар. Урыслар нәрсә диләр? Без өйләнә дибез. Жениться диләр. Менә моның тамырын карасаң, татарларда өйләнү ул өйле булу дигән сүз. Димәк, син 20 яшьтә өй тотарлык синдә сәләтең булырга тиеш. Һөнәрең, әдәбең, әхлагың өй тотарлык. Ну хәзер урысларда ул жениться хатынны булу дигән сүз. Татарларда беркем дә элекке заманда кияүгә чыга дип сөйләшмиләр ие. Нәрсә диләр ие? Кызың тормыштамы әле диеп. Тормышка чыга диләр ие. Димәк, кыз баланың да йөгерә-йөгерә һөнәр үзләштерергә тиеш ул. Аның тормыш алып сәләте булырга тиеш. Менә бүген без кызларны да кияүгә бирәбез дип сөйләшәбез инде. 30 ул утнөз дигән сүздән алынган. Менә гаиләң бар, җайлы түгел, балалар бар кечкенә, балалар да җылый, хатын да киемен куймый, әти-әни дә бар, менә син инде менә монда ул вакытта әзрәк уйларга кирәк, менә әти-әни дә мине шушы әйтеп үстергән бит. Менә ул безне әти-әнинең кадерен белергә өйрәтергә һәм сабырлык, сабыр булырга тиеш инде без. Менә шушы 25-тә өйләнәләр, 30-да таркаласы гаилә таркалып бетә яртысыннан күбе. Нәрсәгә менә шушы утка нишли алмыйлар? Түзә алмыйлар. Утны үз дигәннән алынган менә. Балаларыбызны сабыр итеп өйрәтмибез, чөнки һәркайсыбызда бер я ике бала, аңа теге усырганына ие диеп торабыз. Бөтен нәрсәгә әзер, әбисе дә чаба, бабасы да чаба, бала эгоист булып үсә. Аңа әти-әни дә должен, мәктәп тә тиеш, детсад та тиеш ул балага, җәмгыять тә тиеш, әмма ул үзенең менә бүген Хөкүмәт политикасы тагын, менә укытучылар да бервакыт бетәр әле, әгәр аларга шундый караш булса. Укытучыларга балага кычкырырга да ярамый икән, начар билге куярга да ярамый икән, балага такта сөртергә дә ярамый икән, бакчада эшләргә дә ярамый икән. Ну, баланың бит Аллаһы Тәгалә каршында вазифалары бар, әти-әни каршында вазифалары бар, остазлары каршында вазифалары бар. Бүген бала хокукы диеп дөнья күләм шаулыйлар, телефоннан күрсәтәләр, укытучы балага кычкырган икән диеп. Өйдә бер я ике бала бар, кычкырабыз бит. Көтенә дә сугып алабыз. Ә укытучы теге 15-20 балага кычкырган икән. Анда кычкыру түгел, шартларсың бүген. Мин 88 нче елны 83 бала укыттым, бер группада 53 ие, берсендә 30 ие. Аларга дәрес биреп буладыр ие. Моннан бер 7-8 ел элек бер 25 баланы утыртып дәрес биреп карадым. Алар кулларында телефон менә утырганнар. Анда чүп шартламадым, бүтән кереп мәшәкатьләнгәнем юк теге. Әйтәм, укытучыларга Алла Тәгалә сабырлык бирсен диеп. Менә гел бала үзенә тиеш диеп үсә. Менә шуңа күрә менә шушы 30 яшьтә утны өзә торган вакытта бүген мин нидә булдым, Лаешта булдым, менә хәзер аның ул главасы Яшел Үзән районында инде. 90% гаилә таркала, ди, күз алдына китерегез әле. Без, без бит тәрбияләмәгәнбез аны сабыр булырга менә. Гел аның көен көйләп кенә торганбыз. Өйләнә дә, хатын минем көйне көйләргә тиеш, ди. Хат, кыз кеше кияүгә чыга да, ул минем көйне көйләргә тиеш, ди. Аны ул кемнеңгәдер хезмәт итәргә тиеш дип уйламый, башына да килеп карамый. Һәм инде 40 кырку дигән сүздән алынган. Менә картлык кырыкта башлана, кырыкта ком коела диләр, төн бозлавыкта йөрергә әйбәт инде. Кырыкта инде аяк кулның җегәре китә башлый. Менә синең аяк кулыңның физик яктан киткән җегәр әхлакка күчәргә тиеш. Син әхлакый яктан яхшырак булырга тиеш. Һәм инде менә без туган көнне искә алмыйбыз дисәк тә, Пәйгамбәрбез саллаллаһу хәдисе бар. Кем 40 яшен Аллаһ риза булырлык итеп каршыласа, йогышлы авырудан да үлмәс, хәтәр үлем белән дә үлмәс дигән. Әмма бер нәрсәсе бар, Кечкенә генә шарты бар. 50 ул ил дигән сүздән алынган. Нормальный булганда инде син кечкенә генә илнең президенты, синең хатының бар, балаларың бар, оныкларың бар. Әти-әни дә дисәң күбебезнең. Менә шушы илнең кадерен белергә кирәк. Син шушы илне матур иттереп алып барырга тиеш. Аллаһ риза булырлык итеп. Һәм Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва әйтте, берәү 50 яшен Аллаһ риза булырлык итеп каршыласа, Аллаһ Тәгалә аңа җирдәге кешеләрнең күңеленә ул кешегә карата мәхәббәт салыр, ди. Миңа бүген киләләр, 50 яшьлекләр дә килә. Кайсы хатын хөрмәт итми, ди, кайсы балалар хөрмәт итми, ди. Әмма менә шарты бар бит, 50 яшеңне ничек каршыла? Аллаһ риза булырлык итеп каршыла. Аллаһ Тәгалә якыннарыңа гына түгел, бөтен кешеләргә сиңа карата нәрсә сала күңеленә? Мәхәббәт сала. Һәм менә бүген без тел мәсьәләсендә бик борчылабыз. Татар теле бетә диеп, менә дин мәсьәләсендә кайвакыт безгә мондый мөмкинлек, мондый мөмкинлек. Менә син шушы илнең президенты, семья дигән илнең. Менә гаиләңдә бүген татар телен дәүләт теле дип игълан итеп итсәң, ислам динен дәүләт дине дип игълан итәргә берәр кеше комачаулыймы? Берәр киртә бармы? Ачуланалармы? Юк бит. Әле без яшь вакытта гына дога кылган өчен дә ачуланалар иде, мәктәптә белсәләр, ачуланалар иде. Мин 72 елны бабай Үлгәч, кырыгына кадәр зиратка барып Коръән укыдым, икенче апрельдә үлгән иде, шул уникенче майга кадәр тәһарәт алып, зиратка барып Коръән укыдым. Берәүләр әйтәләр, бөтен Коръән чыктыңмы, диләр. Юк, мин әйтәм, нишләп, китап юк иде ул вакытта. Хәрефен әзрәк укый аладыр идем, китап юк иде. Миңа 89 нчы елны менә шушы баскач, Габделхак абзыйларда шуларның пропискасы белән чиратка басып, 2000 дә ничәнче кешеемме, 1800 дә ничәнче кешеемме, Мәрҗани мәчетеннән беренче тапкыр бөтен Коръәнне алып кайттым кулыма тотып. Бәни Исраил сүрәсенә кадәр Коръән бар ие. Ну, мин аны 72 нче елны тәҗвидләрне, ниләрне белмидер идем, укый да алмаган булыр идем. Ну, китап юк иде, менә бүген андый проблема да юк бит. Берәү 60 яшен Аллаһ риза булырлык итеп каршыласа, Аллаһ Тәгалә аны бөтен күк әһеленнән сөйдерер, ди. Җирдәге кешедән генә түгел, бөтен күк әһеленнән. Менә берәү 70 яшен Аллаһ риза булырлык итеп каршыласа, Аллаһ Тәгалә иман байлыгы бирер, ди. Менә ул кеше дә иман белән үтә дигән сүз. Әмма бер шарты бар. Аллаһ Тәгалә риза булырлык 77 дигән сүздән алынган. Ул теге Яшәү җитте түгел, тормышны куу җитте. Әз генә балаларыңа тапшыр, оныкларыңа тапшыр. Үзең теге әхлак яктан үзеңне үстерү белән шөгыльлән. 80 чик дигәнне алынган. Берәү 80 яшен Аллаһ риза булыр дип каршыласа, кабердә газап булмас, догасына киртә булмас. Үзең караган 70 кешегә җәннәткә керергә сәбәпче булыр дигән. Менә бигрәк тә без сиксәннән үткән кешеләребезгә бик игътибарлы булырга кирәк. 90 тукта дигәнне белдерә. Ул теге яшәүдән тукта түгел. Мин бер 90 кеше, яшьлек кешенең юбилеенда булдым. Зәлил хәзрәт ди, тешем дә хөкүмәтнеке, күзем дә хөкүмәтнеке, колагым да хөкүмәтнеке ди. Бер вакыт әйтә, әле минем ике тезем дә хөкүмәтнеке ди. Бервакыт янында утырган малай әйтә, әни, телең әле үзеңнеке, ди. Менә бернинди авыртуларга, бернинди яшьләргә бирешми торган тел белән нәфес бар. Менә ул тел дога да кыла ала, ул каргый да ала, ул зарлана да ала, ул шөкерана да итә ала. Тукта дигән сүз 90-да кеше Пәйгамбәр саллаллаһу әйтә, берәү 90 яшен Аллаһ риза булырлык итеп каршылый алса, ул кеше җирдә Аллаһ Тәгаләнең әсәре булыр ди. Димәк, ул кешене сөендерү турыдан-туры Аллаһ Тәгаләне сөендерү шикелле, аның догасын алу Аллаһ Тәгаләнең ризалыгын турыдан-туры алган шикелле була. Әмма тукта дигәч, синең телең дә кирәкмәгән сүз сөйләүдән туктасын. Ул рәхмәт тә әйтә ала, каргый да ала. Йөз инде йөз дигән сүздән алынган. Анда инде әйтәләр, йөздән соң гөнаһ язылмый диеп. Анда нишләсәң дә ярый диеп. Ансын инде мин белмим теге. Аның матур гына хәдисе бар инде шундый рәхмәт яшенә җитәрләр диеп. Хәзер менә Рәдиф тә табыннар бара инде. Хәзер кешене йөзгә хәтле яшә дип әйтергә дә куркыныч икән. Берәүгә мин әйтәм, йөзгә хәтле яшә дигәнием, менә ди Расул Гамзатов әйткән, син миңа 100 ел телисеңме, димәк, син минем дошманым дип әйткән. Икенчесенә, мин әйтәм, дошман. Икенчесенә әйткәнием, мин әйтәм, йөзгә хәтле яшә дигәнием, Җәлил хәзрәт, син нишләп Аллаһы Тәгаләнең лимитен чиклисең, ди. Һәм инде менә шуңа күрә менә без балаларыбызга барыбер туган көннәрне менә нәрсә генә дип сөйләнсәк тә, 90 гына түгел, 95 процент кеше ясый бит инде. Әз генә мәгънә салырга кирәк. Бала да алга таба барсын, әз генә үсеш булсын, ул теге потребительский корзина дигән шикелле, һаман монда-монда диеп теге Казандагы кешеләрнең хәлләре бигрәк тә начар икән инде, теге безнең все-таки оныклар әле бабай дип телләре ачыла, бабай диләр, теге Казандагыларныкы даяти дип ачыла икән хәзер. Даяти, даяти дип, даяни, даяти дип. Һәм инде менә дүртенче туган көн, кабердә кубарылган көн. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи әйтте, үлмим дисәгез, теләсә нәрсә эшләгез, диде. Әмма үлемнән кала алмыйсыз икән, әз генә минем кануннарым буенча, Аллаһ Тәгалә кушканча, мин өйрәткәнчә яшәгез, диде. Әмма теләсә нәрсә эшләсәң була, әмма аның өчен бер шарт бар, үлмим дип, үлемнән кала алсаң. Менә Таҗетдин Ялчыгал хәзрәтләре әйтте, Эй, адәм балалары, вәгазьләнәсегез килсә, ел фасылларына күз салыгыз, диде. Менә яз бар, җәй бар, кыш бар, көз бар, кыш бар. Яз безнең балачак, җәй балалар үстерә торган вакыт. Көз менә картлык, Балаларның җимешләрнең тәмен татыйбыз, кемнеке әче, кемнеке татлы. Менә акылы булган бөтен кеше язны, җәйне, көзне кышка әзерләнеп үткәрә. Шулай бит? Менә Алла Тәгалә безне җыл фасыллары белән дә вәгазьли. Әгәр кышка әзерлексез керсәң, әнә баҗылыклары белән катып утыручыларны күрсәтәләр бит, җылылыклары өзелгән. Ризыгың булмаса, кыштан да җайсыз җәйбер юк. Әмма әзерлек белән керсәң, төн озын, көн кыска, корм әзерлисе юк, кыштан да рәхәт вакыт юк, йокы күп, тормыш рәхәт, өйләр җылы. Менә шуңа күрә менә бу әйберне дә балаларыбызга да аңлата белергә, үзебезгә дә аңлый белергә кирәк. Әзерлексез кышка керергә ярамый. Үлдең дә беттең түгел. Менә шуңа күрә безнең гыйбадәт исламияне карасагыз, бөтен күп китапларда исламның алты баганасы бар дип атала. Шулай бит инде. Әмма безнең борынгы китапларыбызда гыйбадәт исламиядә дә ничә багана диелгән? Җиде диелгән. Иманның, иманның, ялгыш әйтәм, иманның җиде баганасы бар дигән. Анда вәл бәгъси бәгъдәл мәүтине аерым бер исламның, иманның баганасы дип керткәннәр. Ышандым мин, үлгәннән соң нәрсәгә? Терелүгә. Чөнки менә бүген карагыз, Аллаһы Тәгаләгә дә ышанабыз, Пәйгамбәрләргә дә ышанабыз, булганнар бит инде пәйгамбәр тарихи шәхес, фәрештәләрне дә инкарь итмиләр бүген, фәнни яктан да дәлилләп яталар. Заман ахырына да ышанабыз, тәкъдиргә дә ышанабыз, китапларга да ышанабыз. Әмма үлгәннән соң терелүгә ышану нишләми безнең? Ну, үлгәннән соң терелеп җавап бирәсе бар дип ышансак, бик күп ялгыш адымнардан үзебезне тыяр идек. Бер яшь кешене, яшьрәк кешене теге имам итеп куярга диеп бер җиргә сорадылар да, мин әйтәм, менә шундый җегет бар, давай шуны имам итеп куегыз дип. Аның ди шундый кимчелеге бар икән, ди, мондый кимчелеге бар икән, ди, мөхтәсиб әйтә. Мин әйтәм, яшьлек ул шундый әйбер, ул Адәм галәйһиссәламгә тыелган җимешне ашатты. Әле ашыйбыз да бит һаман инде. Кем әйтә бүген мин бер тыелган җимештән дә авыз итмәдем дип. Шулай бит инде. Менә шуңа күрә теге әз генә Теге үзебезне дә карыйк. Әмма Аллаһ Тәгаләнең Ар-Рахман дигән сыйфаты бар. Ул дөньяда вакытта, тәндә җан бар вакытта тәүбә капкасын япмыйм ди. Кышка инде без багаж белән тәүбәләрне кылып, Вә сәригу илә мәгъфирәтин мин раббикум вә җәннәтин гардыха, яхшылык эшләргә, тәүбә кылырга ашыгыгыз, җәннәткә ашыгучылардан булырсыз дип менә Шушы гомерләребезне, менә шушы туган көннәребезне без менә кабат кабердән кубарылганда, Аллаһ Тәгалә каршына барганда йөзебез кызармаслык иттереп үткәрергә кирәк. Менә безгә яңа елларда шушы дәресне бирергә тиеш. Без кешене яңа ел белән котлыйбыз икән, димәк, алдагы 365 көнең нормальный үтсен диеп котлыйбыз булып чыга инде, чөнки елны бит шушы исәп белән барабыз. Отчет ясап, кемне менә 2022 үтте, кемне рәнҗеттем, кемнең хагы калган миндә. Чөнки теге ел белән исәпне бармый, бер елга итеп нәтиҗә ясап куй. Тәүбә кыласы калмадымы, нинди гамәлләрем һәм, әлбәттә, бездән тырышлык, нәтиҗә Аллаһы Тәгаләдән. Нәрсәне дә булса, бер сүрә булса да күбрәк ятларга, белгәннәргә өстәргә, әз генә булса да изгелекне арттырырга диеп, менә 2023-кә кергәнбез икән, ниятләргә кирәк, һәр әйбер нияткә баглы бит инде. Син теге җитди ниндидер дөрес сәбәпләр аркасында шушы ниятеңне тормышка ашыра алмасаң, менә өченче ел, мисал өчен, кемнәрдер хаҗга барырга җыенды, ниятләде, әмма нишләмәделәр? Бара алмадылар авырту сәбәпле. Узган елда 65 тән үткәннәр бара алмадылар. Әмма аларга савап языла шушы ниләр өчен. Менә шуңа күрә нәтиҗә Аллаһы Тәгаләдән, тырышлык бездән. Без менә яхшылыкка тырышырга тиеш, өндәргә тиеш. Менә бу туган көн турында вәгазь сөйләү инде. Мине теге бер бидәгать сөйләде дип гаепләмәгез. Ул безне менә алга таба менә шушы ахирәт тормышыбызга әзерләүгә бер этәргеч булса иде. Инде миңа да Алла Тәгалә хәерле сүзләр сөйләгән булырга насыйп кылса иде. Бер сәгать вәгазь тыңлау, бер атна нәфел уразадан, 40 көн нәфел намаздан саваплы ди. Менә инде сезгә дә шушы савапларны алырга Алла Тәгалә насыйп кылса иде. Вәссәламу алейкум ва рахматуллаһи ва бәрәкәтүһ.